Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллах вассалату вассаламу аля расулиллахи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рамазан ай өтті. Рамазаннан соң қазір ikkinchi ғибадат башлана, 2 айдан соң почти инде. Хош ғибадаты инде. Нашул турында қазір сүз барашак иншалла. Хош не үшін хош дегенде, хош тоже ол кіре ислам динінің бағанасына. Muhammed Peygamber sallallahu hadisinde kile Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam dini 5 bağanadan turadı. Birincisi iman kitru la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en Muhammed Resulullah degan söz. Min şahadat kılamın Allah'tan başka ilah yok. Min şahadat kılamın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi deyip. Şu söz bilen kişi Müslümanlıkka kire, dinge kire indi. Yani dinge kire degan söz mine misal keltirase kile. Mine mesela kişi университетке поступайте. То есть, еге бирip монда мектепте аны университетке алалар. Именно бу университетке киру, ислам динine киру, именно бу шахадат була. Әле университетке киру, это не означает, что син уже диплом синең кулында. Диплом синең кулында булыр өчен кирәк шартлар үтәргә, условиялар. Ягъни нәрсә шәрә кирәк? Анда 4 елма 5 ел укыйлармы, кемдер 7 ел укый инде. Анда теге медицинскийда инде ординаторлыгын укыйлар. Анда укырга кирәк, дәресләргә йөрергә кирәк, ярты ел сайын экзамен бирергә кирәк. Яндар ахырында да дипломга сдавать итәргә кирәк. Шуннан соңына сиңа диплом бирәләр. Без шахадат китердек. Это не означает, что безнең кулыбызда иҗмах. Biz әле университетка кергән кебек кенә. Иҗмакка кереш өчен шартлар үтәргә кирәк. Менә без шахадат китереп, әле без иҗмак юлына бастык кына әле. Әле ул беренче баскыч. Это не означает, что без иҗмакка керәбез әле. Анда Мухаммед Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям икенче багана намаз уку ди. Всё, менә намазга басабыз. Теге мен сезгә сөйләдем бит әле, шундый мисал китереп, теге бер хәзрәт сөйләде. Хаҗга барганнар да теге хәзрәт әйтә икән, әйдәгез, китте хәзер мәчеткә намаз укырга дип инде. Анда бит мәчеткә намаз укырга йөриләр. Бер бабай әйткән, мин монда намаз укырга килмәдем, мин монда хаҗ кылырга килдем ди. То есть хаҗ алдыннан килә намаз. Намаз, менә намазга басабыз иншалла. Намазга баскач, Рамазан айда ураза тоту дип Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте. Өченчесе, дүртенчесе бай булсаң закат түләү. Анда инде үзенең грамнары бар, 85 грамм алтын, анда 1 ел ятырга тиеш. Ул кимемескә тиеш, аннан 40тан бер өлеше мискин факирларга инде. Ул 740 мең мусым ялгышмасам хәзер санаганнар инде. Әгәр дә 740 мең синең акчаң булса, син 1 ел ул ятса банктамы, или ястында банкка тыгып тыгасымы кайдамы, 1 ел ята икән, кимеми икән, син аннан 40тан бер өлеше мискин факирларга түләргә тиеш. Җомга түгел, мәсәлән, хаҗга бару, кемнең мөмкинчелеге бар. Монда килә кемнең мөмкинчелеге бар дип. Мөмкинчелеге кемнеке инде? Кемнең бункендә акчасы бар. Анда иң кимендә 450 мең килә бу ай, ул ялышмасам инде. Анда 500 да бар, миллионы да бар. Миллион комфорт инде ул. Анда инде теге сәгать астында яшисен, Кәбатулла тирәли, янында гына инде. Шунда гына чыгып итәсен инде, йөрисен. Анда ярак түгел. Анда бар теге электрокарлар бар. Инвалидларны анда йөртәләр инде. Ну, может, син, пожалуйста, анда акча түләп син йөртәләр. Анда күп акча китә. Анда йөреп савылы булсаң? Сау була, иншалла. Юлга йөргәчтән дим. Ну, җәяү йөрсәң килсә, пожалуйста, савабы күбрәк була. Булай да савабы бар, булай да бар. Но җәяү йөрсәң савабы күбрәк була инде, иншалла. Имеется в виду, бункендә бөтен нәрсә мөмкинчелеге бар. Телисен икән, анда инвалидна коляска бар, шунда йөртәләр. Чыгаралар, ат белән баралар, кайбер сәмәгать белән бара теге. Арба өстенә титләр тартып сәмәгать. Ну, бункендә җиңеләйгән инде. Элекке заманында хаҗ кылалар, җәяү баралар, атлар белән баралар, дияләр белән баралар. Теге хәзер язганнар, теге Марҗани дигән галим булган бит татарларның. Теге революция хат яшәгән инде. Аны әйткәннәр ярты ел йөргән ди, хаҗга барып, ярты ел ичендә әйләнеп кайткан инде. Анда ул вакытта пароходлар, теплоходлар теге булган ел вакытта, то есть тепло, мәсәлән,
Паровоз белән барган инде. Шулай итеп. Ну и то юк, теплоход ул суда йөри торган инде. Бу паровоз белән. Элекке заманда безнең әби бабайлар, безнең элекке кайтсак, элекке заманга алар да барганнар. Алар 1 ел дәврендә әйләнеп кайтканнар. Кайберләр сау булашып киткән, мин исән кайтмамындыр дип. Чөнки элекке заманда юллар безопасный булмаган. Анда теге бадавилар, шул гараплар могли сине теге талап бетерергә сине алырга, хаҗига да карамаганнар анда. Теге дики халыкларга эләксән инде. Бүгенге көндә андый нәрсә юк. Бүгенге көндә инде самолет раз шунда уже 5-6 сагать уже. Бөтен җирдә безопасность инде куелган инде. Әлхәмдүлилләх. Акчаңнар булсын. Да. Акча түгел. Монда кирәк беренче ният. Ниятем булса, була. Менә мин сезгә бер мисал китерәсе килә. Баблы шәһәрендә яшәгән бер мин анда имам булып шадым, теге үзәк мәчеттә. Анда бер бабай иде, әнә сабый. Ул зафос булып шады инде. Аңар бер хәзрәт әйткән, бабай теге әнә сабый иде, хаҗга баралы дип. Hey улым, мин куя, акча юк бит, монда барга. Ул әйткән, монда акча главный түгел, монда кирәк ният главный, намерение. Ният белән бар аерма, хыял бар, ният бар. Ният нәрсә ул, хыял нәрсә ул? Син хыялланып ятасың, менә хаҗга барам ди, син беренче шәшәмисең. Ният ул, син адымнар ясыйсың. Беренче адым загранпаспорт паспорт ясау, икенче адым акча җыю. Менә бу адымнар була, менә бу ният була. Хыял түгел, ният була бу. Менә бу әнә сабый ният кылды да, моның башына килгән моны бит инде какой-то татнетевский нидәдер теге акциялар булган. Уна шар меңгә саткан 3 акцияны 30 мең булган моның инде. Ул вакытта күп түгел, 80 мең акча ул вакытта хаҗ тора иде. Моның балалары белеп хаҗга бара дип, марас моңар бүләк иткәннәр тагын акча инде. Бу ният кылып хаҗга барып кайткан. Менә Аллаһ Тәгалә моңар җиңел әйткән, ният. Ниятеңне булсын. Аллаһ та моннан тегелән китерә. Менә шулай итеп китергән бу бабайга инде. Беренче ел барып кайтты, икенче елда барам дип. Икенче елны бара алмады. Üçüncü ел барып кайтты. 4-нче, 5-нче елны барып кайтты. 3-ме, 4-ме хаҗга барып кайтты шулай дип. Ул бүгенге көндә инде вафат ул. Аллаһ та аңар рәхимле булсын, Аллаһ аның гөнаһларын кечерсен инде. Менә ният нинди зур роль уйный икән. Ният син адымнар ясыйсың. Ният кылдың, илаһи ният кылдым дигән сүз түгел инде, теге күңел белән ният кыласың. Яндары загранпаспорт ясыйсың. Бүгенге көндә ул мөмкинчелек бар. Байланда ясыйлар аны. Аны телефоннан гына җибәрәсең. Телефоннан белмәсәгез, аны сезнең балаларыгыз белән, внукларыгыз белән раз госуслуги аркылы җибәрәсең. Куясың сәгатьне, кайсы сәгатькә син принимать итәләр, киләсең, отпечатки пальцев, снимать итәләр, все бер 3 атнадан соң әзер була дип әйтәләр. 4 или 1 айдан соң. Сине шул телефоннан вызывать итәләр, киләсең, все сине бирәләр. Без проблем. Все син бер адым ясадың. Икенче адым акча җыю. Теге хәзер күп калмады инде шул. Бер хәзрәт, мин бер иптәшем бар инде. Хәзергә белмим, но элекке заманда ул чуть ли не ел сайын теге хаҗ кыла иде. Но ул, конечно, коммерсант, аны сата инде. Аның копилкасы бар. Теге бүгенге көндә, мәсәлән, күпмедер выручка бар бит инде. Ул үзенә куйган шундый максат 100 сумысын ул вакытта акча хаҗ 130 мең тора иде соны инде. Санаганда елга бүлгәндә көннәрен инде. 2 көн сайын шул выручкадан алып 100 суммасын шунда ничә сум салган. Шулай чуть не каждый год инде шулай хаҗга йөргән инде менә. Монда кирәк ният. Кайбер әбиләр пенсияда торып тоже чуть не ел сайын йөриләр бар. Ну бүгенге көндә белмим, но элек бар иде. Теге алар базарга барып, семечке сатып, шун белән яшиләр иде. Пенсиясын алмыйлар иде. Пенсиясы җыелып бара иде. Шун белән хаҗга чыгалар иде. Менә шулай итеп. Но хаҗны әҗәткә алу хупламы дип әйтәләр инде. Ну анда 100 мең җитмәсә, 150, 200 еще була. Но полностью хаҗны әҗәткә чыгу хупланмый. Кредитка алу теге процентка ул вообще харам. Кредит ул вообще харам, хаҗын кабул булмый. Менә беренче адымнар менә шул инде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ва ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.